да кызык, шулай ук менә сәхнәдә дә бик кызык. Ни түгел, обычный түгел. Менә һәр нәрсәгә дә кием ягыннан да, аралашу ягыннан да, шулай ук музыка менә башка төрле музыка. Ата бит алар менә телевизордан башка төрләрне тыңлыйлар. Менә монда кызык, бер төрле түгел. Бүген без Тәмле Казан фестивалендә татар милли ризыкны тәкъдим итәбез. Безнең татар ризыгы тиз туклану форматында ясалган. Biz түбәтәйне тәкъдим итәбез бүген. Безнең итләребез барысы да хәләл, ризыкларыбыз хәләл. Без барысында монда эшли торган, Татарстанда эшли торган фермерлардан алабыз. Шуңа күрә без нык качество өчен койгарабыз. Без әлеге чарада кулдан эшләнгән дизайнерлар әйберләрен тәкъдим итәбез. Ягъни свитшотлар, открыткалар, шулай тюрбаннар, свитшотлар табырга була, футболкалар. Безнең әгәр продукция диярмендә үзенең миллилеге белән аерылып тора. Ягъни монда татар тюрбаннары, үзенчәлекле орнаментлары күрергә була. Күп кеше кызыксына, чөнки һәркемгә дә татар милләте якын диясем ки, Татарстанда яшәгән кешеләр гомумән. Шуңа күрә күп кеше ала сорый. Dostlar aydagız, rahim ediniz. Bizning restoranga. Bir kişi oralaşasın, күрәсең. Менә күпме артистларны күрдек хәзер, күпме милли яшларны күрдек. Milli монда бит milli безнең үзебезнең татар ашлары әзерләнелә. Татар ризыгы. Пишмаклар, бәрәмәч, бәлешләр, бөтенесе чәкчәкләр нәкъ безнең бала чакларга кебек.